Матур гадәт буенча заводта судноларны суга төшергәндә шампан шәрабе вату йоласы бар. Аны үз эшендә алдынгы эшче хатын-кыз башкарырга тиеш. Бу чыннан да тарихи вакыйга, чөнки 2006 елдан алып Горький исемендәге суднолар төзү заводы метеорлар төзүне туктаткан була. Һәм узган ел яңадан башлап җибәрә. Һәм менә күргәнебезчә яңартылган метеор бүген суга төшерделәр. Сүз уңайыннан завод 1961 елдан алып метеорлар төзү буенча Россиядә бердән-бер оешма була. Һәм ул 400 пассажирлар йөртүче теплоход чыгарган. Метеор 2020 элек чыгарылган теплоходлардан тулысынча аерыла. Ул дөнья күләм стандартлар буенча эшләнгән. Сай җирләрдән дә йөри һәм җиһазландырылмаган яр буена керә ала. Пассажирлар иминлеге искә алып ясалган. Данное судно является неповторением. Бу судно искесен бер дә кабатламый. Ул өр-яңа схема буенча эшләнгән. Гидродинамик канатлары да бар. Алар элек тиз йөрүчле флотта кулланылмый иде. Бу метеор 8 сәгатькә исәпләнгән ерак сәяхәтләр өчен ягулык запасы 13 сәгатькә кадәр җитә. Салон киң, барлыгы 122 пассажир сыя, кәнәфиләр уңайлы итеп эшләнгән. Аны кеше үзенчә көйли ала. Wi-Fi-дан кулланырга була, багаж саклый торган урыннары бар. Шулай ук физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен дә уңайлыклар каралган. Яшь балалы әниләр өчен аерым бүлмәләр эшләнгән. Әлеге метеор Ханты-Манси автоном округына китәчәк. Хәзер Яшел Үзән заводында алар заказы буенча тагын бер судно эшләнә. Это не только Ханты-Мансийский автономный округ. Судно Ханты-Манси белән Ямал-Ненец автоном округында хезмәт итәчәк. Ул безнең Иртыш һәм Об елгаларында ерак араларга да йөриячәк. Тиздән мондый судно Татарстан эчендә чыгарылачак ди җитәкчеләр. Бүген бөтен Россия күләмендә суда йөри торган суднолар буенча нык эшләр алып барыла. Әле аны без пока күрмибез. Ләкин ул көннәрне узак көтәсе булмас дип уйлыйм. Мондай жаңа метеорлар бездә дә килеп чыгарлар. Очень интерес большой проявляет. Бу проект белән төньяк төбәкләр дә кызыксына. Күптән түгел генә Якутиядә Лена елгасында булып кайттык. Анда да безнең Яшел Үзәндә төзелгән метеорлар йөзә. Яңа проект аларга да ошады. Построены здесь. Әлеге судно тулысынча диярлек Россиядә җитештерелгән деталь һәм җиһазлардан эшләнгән. Кайбер детальләре генә читтән кертелгән ди конструкторлар. Тиздән аларның да аналыкларын булдырырга җыеналар. Яшел Үзәннән Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.